TV. Әгәр хатыны диетага утыра икән, ире ике көндә кило ярымга ябыга ди. Сәлам дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүген бездә кунакта өйләнгән егет, яшь җырчыбыз Ленур Биктимиров. Ленур, рәхим ит әйдә. Хәерле көн. Хәерле көннәр, сәлам, сәлам. Бу миңадыр инде. Күчтәнәч сезгә Хатын пешермәде, сразу үзем әйтәм, дөресен әйтәм. Әни? Әни дә пешермәде. Пластмасс түгел. Кибеттә пластмасслар да бар, но махсус. Made in China. Шаяртам. Махсус, махсус заказ биреп. Сезнең өчен дип менә монда күчтәнәч алып килдем. Ахырдан бәлки бергә-бергә ашарбыз. Рәхмәт. Э, рөхсәт итсәгез. Без ашарбыз, конечно. Сине белмим. Э, Лина, бик зур рәхмәт. Сездә чәкчәкләрме, бавырсаклармы, бу беләсезме? Э, Арча, Саба якларыннан да бит вак була, шулай бит? Бу халык бу бу бавырсак, бу теге менә безнең якларда менә шуңа охшашрак чәкчәкләр әзерлиләр инде. Теге гәүдәгә карап сайлыйлар һәрбер әйберне дип әйтәләр. Шуңа күрә безнең авыл халкы эре халык. Диетический. Әйе. Юк, әле менә менә мондый өреләре дә була. Ленур, бик зур рәхмәт. Ага. Күчтәнәчең өчен ул монда безнең э, аркабызны җылытып торыр. Үзең әйтмешли, чынлап та без аның белән соңына чәй эчәрбез. Э, рәхим ит, менә бу барьер. Безнең хәзер э, син көрәш егет икәнне беләм мин. Тәмле көрәш тапшыру икәнен аңлагансыңдыр. Ашарга пешерә белмим. Ах, кызганыч. Ләкин бүген пешерергә туры киләчәк. Безнең Тапшыруыбызның шарты шулайрак. Телевизион тамашачыларыбыз рецептлар юллый да. Без аны килгән җырчыларга, артистларга күрсәтәбез дә. Алар шул фотография буенча рецепт әзерләргә тиеш булар. Ризык дөресрәге. Әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән ризык фотода кебек килеп чыкса, сиңа бүләге дә бар. Тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасы сиңа булачак. Әгәр дә юк икән, Әгәр дә килеп чыкмаса, бу табаны без шул рецепт юллаучыга озатабыз. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Шарты шул. Игътибар экранга, танышабыз синең көндәшең белән. Шакирова Ландыш Татарстаныбызның башкаласында яши, 29 яшь, машина йөртү мәктәбендә эшли. Буш вакытында чит ил телләрен өйрәнә. Икенче сыйныфта әниләрен югалткач, бөтен өй эшләрен үз өстенә алган. Бүгенге көндә дә энеләрен тәм-томнар белән сыйларга ярата. Шуңа күрә Кукмара табасы өчен көрәшеп карарга булган. Шулай итеп, Ленур, без э, Ландыш белән таныштык. Авто мәктәп, автошкола дип әйтәбез инде. Администратор булып эшли икән. Күрсәтимме нәрсә җибәргән? Кот чыгып тора. Та-дам! Менә мондый нәрсә. Бу үзе тортка да ошаган. Э, моның хәтта исеме дә беләсең, миңа әйттеләр инде, исеме суши торт. Киптерелгән торт буламы бу? Юк, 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 теге суши. Японнар бар, роллы, суши дибез инде. Сушилар ашарга яратасызмы? Мондый Аша татар ризыгы гына булмады микән? Юк, бу татар ризыгы булмаган. Бу, беләсеңме, безнең шундый тапшыру татар ризыкларыннан гына гел торырга тиеш түгел. Нинди э, ризык җибәрәләр, шуны әзерлибез. Мин моны тырышсам. Менә кара, монда нәрсә бар? Бу дөге күренә монда күрәм. Кызыл балык. Дөге, дөрес әйттең. Бу нәрсә дип уйлыйсың? Икенче катында я кыяр инде бу. Юк. Күз күреп бетерми. Бу кыярга да ошаган. Кыяр түгел, ярар аңлатырмын нәрсә икәнен. Ага. Ул бездә, э, бездә үсә торган җимеш түгел. Аннан соң майонез. Майонезмы бу шунда теге Шундыйрак, каймак, творог. Ну, шуңа ошаган бер нәрсә сыларбыз. Сыларбыз инде. Өстендә сыр бугай бу. Һәм Әйе. балык иттереп куйганнар да матур итеп. Роза чәчәге ясаганнар. Әйе, бетте китте вәссәлам. Роза чәчәге килеп җитмәс, килеп чыкмас бездән, но ну маташтырасы була инде. Ландыш. Маташтырасың булачак. Э, син әйдә хәзер җиң сызганасың да көрәшкә керешәсең. Иң беренче көч, куәт биреп торам. Сөйләштекме? Сөйләштек, Булат. Иң беренче безгә тәлинкә кирәк була. Беренче нәрсә кирәк булганы барысын да мин монда өстәлгә җәеп куям монда. Барысы да булачак. Әйдә киттек. Я, Ленур, менә бөтен ингредиентлар да синең алдыңда. Бу э, суши торт, мин аны салат дип атыйм. Салат әйдә. Әйдә булсын ул балыклы, дөгеле, авокадолы э, салат. Менә авокадо, кстати, теге кыяр түгел ул авокадо. Бездә үсми. Шуңа күрә танымаганбыз инде без аны. Әйе. Син пешерә белмим дисең. Пешергәнең юк. Синең пешерергә вакытың да калмый, аңлавымча, синең шундый графигың. Шулай бит? Эш. Тыгыз. Гаилә. Гаилә әле, эш, иҗатка да әле чумгансың. Әле укыйсың да каядыр тагын. Белмим, ничек өлгерәдер бу җегет. Пычак ал да хәзер, әйме? Ленур, менә әнә ваграк. Гәүдәгә карап. Пычак дип атала, әйме? Гәүдәгә карап иң бәләкәен алам пычакның. Менә бу авокадоны чистарта башла. Мин мин бу вакытта безнең спонсорыбыз турында да матур сүзләрне ирештерим. Менә сиңа бүген дегене, кстати, менә дә пешерергә туры киләчәк. Мин аны хәзер хәтта кабызып та куям. Кукмара кастрюлендә. Вот, кайнатасын без монда хәзерге салабыз. Дуслар, тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Шулай ук үзләренең фирменный кибетләренә дә барып алырга мөмкин. Кукмарада бар кибетләре, бар Казанда 3 адресы буенча. Беренчесе Павлюхина урамы 114 адресы буенча ачылган иде. Икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Һәм икенчесе Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан әлеге кибетләр. Һәм үзегезнең шәһәрегездә дә сорый аласыз. Кая бар икән монда Кукмара табалары дип менә алганда иң мөһиме, иң мөһиме карагыз. Кукмараның фирменный логотибы бар. Кукмара дип язылган. Вот. Хәзер инде интернет аша да күп әйберләрне шул алалар, заказ бирәләр. Я, Ленур. Студент вакытлар искә төшеп китте. Төштеме? Син студент вакытта тулай торакта яшәдеңме? Юк, тулай торакта яшәмәдем. Мин һәрвакыт квартир, квартира или малосемейка дип атала ул. Квартирда, ну, дуслар белән бергәме ничек яшәдегез? Юк, юк, үзем генә дә яшәргә, дуслар белән дә яшәргә туры килде. Кем әзерлидер? Ну, студент вакытта кем әзерлидер? Үзебез инде уның ашка үләсе килмәсә нишлисең инде? Үзең әзерлисең. Ул студент вакытта ничек инде ул? Ике көнгә бер пешереп куясың инде аны ашарга. Ике көнгә бер пешереп куясың, аннан Зур кастрюль белән. Зур кастрюльгә. Җылытып ашыйсың инде. Әйе, аннан соң әчи башлагач атасың инде теге. Бетми ул барыбер, бетмидер ул. Әчи башлагач тотып атасың. Ит, ит белән пешерәдер дисең соң. Ну, төрле Син авылдан булгач, шунда авылдан ит килгәндер. Авылдан булгач, ул һәр студентта да шулай булгандыр инде ул. Бәрәңге ит. Бәрәңге ит тә атнаның 3 көне итле була инде ул ризык. Атнаның ахыргы көннәре инде я суга пешкән була инде. Ә, башта менә авылдан киләсең дә якшәмбе көнне. Беренче 3 көне итле, ит беткәч, аннан соң инде. Аннан соң суга инде. Суга пешерәсең. Ну, мин монда бик өметләнеп килгән идем, доширак җибәрмәсләр микән дип. Рецепт. Сиңа. Әйе. Доширак рецепты. Бармы аның берәр рецепты? Катлаулырак. Без без белгәннән дә тагын башкасы. Ну, катлауландырсаң бик катлаулы инде ул. Менә доширак җибәргән булсалар, доширакка су салаек та, болгатаек та сөйләшәйек, болгатаек сөйләшә идек. Ярты сәгатьтән ул әзер була. Бик җайлы планнар төзеп килгәнсең әле син. Менә бер бездә алай түгел шул. Так. Катлаулыны җибәрделәр. Әйдә болай эшлибез хәзер. Без моны кайнап чыксын инде су. Сиңа хәзер име, менә мин сиңа тагын күрсәтәм. Теге шушы тортны менә. Рәсемен, фотосын, фотосурәтен. Күрәсеңме? Ул түгәрәк формада име? Безгә кирәк форма. Безнең бер форма бар, ләкин ул форма зур. Зур. Безнең теге махсус тортлар өчен форма Әйдәгез без сатып алган идек. Бармады. Фольгадан ясыйбыз. Әйдә фольгадан ясыйбыз. Менә мин дә бик килешәм. Ясап карыйк. Әйдә, озынрак, озынрак, озынрак ит әле. Аны була. Менә. Менә шулайрак булсын. Пычак, пычак белән кисәм, әйдә, болай кисәм. Әйдә, кис әле, кис. Ага. Түгәрәк кенә ясап булыр ансы. Ансына. Син аны төр яме хәзер. Нык булсынга без моны ике тапкыр. Әйдә, өч, тукта, икеме? Өч тапкыр. Нык булсын өчен өч тапкыр төрәбез. Тукта, ә болай итсәк, болай анасы бик нирәк була. Бик күп, монда бик күп турист була бер. Бәләкәй генә иттерик. Бар әзрәк экономить та итәргә кирәк. Турырак итәргә. Чөнки әйберләр кыйммәтле. Менә бу әйберне беренче тапкыр күрәм, шушы яшемә җитеп. Тагы исемен оныттым әле. Авокадо. Авокадо. Кит инде авокадо ашаганыгыз юкмы? Юк, ашаган юк инде. Мин аны башта. Э, юк, ул бик файдалы әйбер. Бик файдалы әйбер дип сөйлиләр ул авокадоны. Менә шулайрак. Әгәр дә менә менә шушыны хәзер авыллап кайтып күрсәтсәң, кояш ашаган бәрәңге дип әйтәчәкләр инде бездә. Нормальный, нормальный исем. Менә хәзер кара. Менә хәзер безгә нәрсәдер, о. Бу зур булса, юк, бу бик зур, бик бу бик зур булды. Бик зур, бик зур итмибез. Бик зур. Так. Ничә итәбез? Шулай иттереп әзерлибезме? Әллә, әллә алай тоташтырмыйбызмы, башкачарак тоташтырабызмы? Башкачарак. Менә ничектер өйрәткәннәр инде мине. Онытып бетердем. Әйдә менә болай иттерәбез. Юк, алай да эшләп була, болай да эшләп була. Булат рәвешеңдә килә, әллә мин шулай өйрәтеп кенә торыйммы Яндекстан карап? Ага, әйе. Калган Яндекс белән дусмы син? Яндекс белән дус, Алиса белән дус. Шамый, шамый әле миңа. Менә, менә болай иттерәбез. Менә болай булса нормальныймы? Диаметры. Бик әйбәт. Ну, икебезгә җитәчәк инде бу ахырдан пешереп беткәч. Икебезгә җитә. Иң мөһиме бит безгә икебезгә җитсен. Икебезгә җитәчәк. Ну, безнең, конечно, теге саба ягында төреп ала торган гадәт бар. Асын да уйларга кирәк, төреп ала торган. Һәрбер әбиләр ашында да, һәрбер мәҗлестән соң пакет бирәләр. Теге калган әйберләрне төреп алып кайтып китәсең. Шуңа күрә анысын да уйлап пешерергә кирәк. Сине хәзер э, сабада ашка йөрүчеләр, ну егет, нәрсә сөйлисең, нишләп сатасың син безнең серләрне? Юк, ул бит гадәти хәл ул. Ул теге яшәрдәй бер түгел. Ага. Менә шулайрак. Булса ярыймы? Бик әйбәт. Дуслар, сез күрмисез, менә шундый без э, түгәрәк форма ясадык. Минем уйлавымча, нормальный бугай, менә шулай булса, нормаль килеп чыгарга тиеш. Булат башта теге кергәнче чыгар тишеген уйла ди, сүтү ягында. Сүтү бик җайлы булачак. Менә шуннан гына сүтеп җибәрәбез. Без моны хәзер эчен бәлкем болайрак итсәк, менә болай яхшырак бугай әле, тукта. Булды. Иң мөһиме тамашачылар ягы менә тигез булсын. Тигез була. Аның бу ягы бик мөһим түгел. Менә, нормально, почти түгәрәк. Без бит ир-ат кеше, ир-атныкы инде совсем э, идеально килеп чыкмый бит инде ул. О! Бу күзеңне йомып карасаң түп түгәрәк. Әйе. Нормаль. Ярыймы шулай? Бик шәп, бик әйбәт. Аны анысын тигезләп була бит инде, формасын китереп була. Хәзер менә бу э, так, без моны шундук тәлинкәгә тезергә тиеш бу әйберләрне, аңлыйсыңмы? Аңлата алдыммы? Аңлата алдым. Чөнки без аннан соң моны күчерә алмыйбыз, әгәр тактада эшләсәк. Шуңа аның савыты менә тәлинкәсе бу булачак. Ярар. Э, сиңа барысын да күрсәтер өчен. Иң беренче балык исендә калдыр. Балык, дөге һәм авокадо, яме? Балык, балык, дөге, авокадо. Шуларны истә калдыр, балык, дөге, авокадо. Иң катлаулысы менә шушы. Иң өстәгесенә дә балык калдырырга тырыш әле, яме? Иң катлаулысы кырыйдагы чәчәкне ясау булыр инде моның. Я, чәчәге бар аның. Исеңдә калдымы? Калды. Без хәзер сөйләшә башлыйбыз синең белән. Мин сиңа күрсәтәм менә балык, дөге, авокадо. Булды. Менә су кайнап чыга, мин сине хәзер сораштыра башлыйм. Әйдә балыкка кереш. Э, балык белән эшли башла. Бу э, Саба районы күлләрендә үскән балык түгел. Бу чит ил. Чит ил балыгы. Угу. Өстенә дә бераз теге роза чәчәге ясарак калдыр, яме, әз генә. Менә шундый матур-матур шакмаклар белән. Анда өч роза чәчәге бит, име? Әйе. Ярар, безгә берәү дә җитә. Берәү, безнеке берәү генә. Мин хәтта, әйдә, әгәр дә синең барысы яхшы килеп чыкса, мин хәтта анысына да бәйләнмәячәкмен, яме? Но монда син генә түгел бит әле, ландыш бар. А, ландыш бар, әйе шул. Кара, ландыш. Ландыш, а? Ландыш. Ярар, әйдә, сөйлә үзең турыда. Менә мин инде беләм. Син Саба районы Тимершык авылы егете. Шулай бит? Әйе. Монысы хак, э, син мине салдырмаган иң башта, ярар. Аның тышы бар ие. Тышын салдырасы идеме? Арасына салдырсам да ярый, ничек салдырсам да була. Син кара әле, моны э, тышын салдырмаган идең әллә? Ну, бездә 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 балыкны тышы белән ашыйлар. Бездә тышын салдырып тормыйлар. Шулаймы? Бар аның тышы менә, күрәсеңме? Тунарга кирәк. Сездән бит аны кибеттән булгач, кибеттән алынган, бөтенесе чистартылып алып, эше беткән дип уйлаган. Каршыга шундый матур итеп алып килеп куйдылар. Эше беткәндер дип уйладым. Слушай, менә бу кибет шундый иде. Эшен эшен бетермичә генә бирделәр бу кибеттә. Сатып алгач, ул чистартылгандыр дип уйладым мин аны. Чистартылган инде ул почти. Ә балыкны менә мин бездә мин тунарга кирәк. Җайлы җайлы тунала. Тотылган балыкны тунаганым бар. Әйе. Ә мондый кибет балыгын беренче тапкыр туныйм. Менә бит. Ничек яхшы бара барысы да. Әйдә, э, Саба районы Тимершык авылы егете, э, син гаиләдә мин беләм инде, синең тагын игезәгең бар. Игезәк без әйе. Ленар исемле. Ленар исемле, Ленар. Сез менә биткә охшаганмы? Кемдер әйтә, двойняшкалармы? Кемдер әйтә ошагандай. Игезәкме, двойняшка? Двойняшка дип әйтсәк тә була. Ул ничектер әзрәк саргылтырак, ну, светленькийрак дип әйтик инде русчасы. Ә мин темныйрак инде, смуглый. Бу кемдер әйтә ошаган ди. Бу таучылар да бар безнең килеп. Мин аптырыйм инде. Сиңа Ленар дип эндәшкәннәре бар. Ленар дип. Әй, сез кайсыгыз әле? Безнең инде күбрәк э, син җырлый торганымы, көрәшә торганымы дип сорыйлар бездән. Без Ни өчен шулай сорыйлар? Чөнки бу җегетләр әле тагын безнең көрәшчеләр дә икән. Әй, мин үзем Менә син бит көрәшәсең дә, җырлыйсың да. Ничек инде син көрәшә торганымы, җырлый Менә шулай гел бутыйлар безне. Син көрәшә торганымы, җырлый торганымы дип. Мине гел бутап. Ә Ленар көрәшәме? Ленар элек көрәште, бик күп көрәште, хәзер көрәшми ул, хәзер хөкемдар булып йөри. Судья. Судья булып йөри. Ә кара, нинди званиелары була аның теге заслуженный мастер спорта? Э, башта э, разряд бирелә инде көрәштә, аннан соң э, спорт остасы, ул Татарстанның, Россиянең, Рәсәйнең спорт остасы исеме бирелә. А, мастер спорта. Мастер спорта. А, спорт остасы, так. Ну, спорт остасымы соң инде ул? Игезәк сыңармы? Юк, юк. Ул спорт остасы дәрәҗәсенә барып җитмәде ул. Китте. Ул, китте ул көрәштән үз вакыты белән китте. Нәрсә, сәламәтлек? Сәламәтлек. Бил анда нәрсә бетә? Бил, аяк нәрсә бетә? Әйт әле син. Җилкә чыга. Күп кеше бил, күп кеше аяк, күп кеше травмадан соң, ягъни мәсәлән, спорттан китә. Эй, менә җүнле җүнле спорт мы менә шуны бик нык травма ала торган. Ә мин көрәшне көрәшне караганда күңелле, конечно, аны. Теге кемдер инде о дип карый. Ләкин минем фикерем аңа каршылыклы, беләсеңме? Э, бер э, хатын, бер мужигы тоже шулай ук э, баласын көрәшкә бирәсе килгән. Әйе. Ә хатыны каршы килгән. Так. Менә ул авыр спорттыр, авыр шахматка биргәннәр. Әйе. Баланы. Ә көннәрдән бер көнне шушы бала шахмат белән уйнап утырганда йоклап китеп, шахматка төшеп. Әйдә, сөйләмә инде, ярар, беләм мин аны, әйе. Әйе, күзенә ферзь кергән дип, ага. Әйе. Күрәчәк аны беләсеңме? 40 ел элек сөйлиләр иде ул. Күрәчәгең булса, кайда тагын травма алырга була? Мин шушы яшемә җитеп травмалар булды, куллар сынудан итү дә, ну, зарланмыйм бер әйбердән дә. Куллар да сындымы? Кул, ике, куллар бер җирдән ике тапкыр да сынды. О! Ужас! Ярар, тукта, әйдә дигәне салыйк әле, яме. Мин үзем салыйммы дигәне? Әйдә. Сала тор, сала тор. Юк, син турап куй башта. Балыкны турап куй. Калдыр бераз гына чәчәген, әй. Чәчәк кем дә калмый бит әле. Ярар, Безгә теге дә бик күп кирәк. Монда бит якын бит кибет. Алып керебез чәчәккә. Әй, әй, чәчәк алып кересең. Мин кашык бирсәң, кашык бирсәң, сала барам сразу. Мин сиңа бераз ярдәм итәм, алайса син озак кыланырсың дип уйлыйм монда. Не, сала барам мин сразу. Әйдә, әйдә, сала бар, конечно. Ә, анда тутыра башлыйсыңмы ни? Әйе. Юк, әйдә монда салып куй әле башта. Бөтенесе бөтенесен тура бетерепме? Тура, тура, әйе, тура. Аннан соң аны бит аңлап булмый, кайсы җитә, кайсы җитми. Кызык эшлисең син, син күренеп тора. Мин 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 2009-дан бирле бер нәрсә тоткан. Ә, 2009-дан бирле кухняга ашарга гына кергәнем бар дисең инде. Ашарга гына кергәнем. Ә, урамда хәтта теге плау, ни, казан асып, шашлык. Шашлык та пешерүне үз өстемә алмыйм бәйрәмнәрдә. Юкмыни? Юк. Нәрсәгә эшлисең син, җегет? Чөнки ул җаваплы эш ул. Э, хәтта пикникка барганда шашлык пешерәсең. Әйе. Син түгел инде ул пешерүчесе. Мин түгел, аннан соң бит кешедән читенсенеп утырасың. Бу ничек булды микән, көйде микән? Мин пешергәләгән булды, гадәттә көя минем шашлык пешерсәм. Әйе. Слушай, җегет, син ялкау түгелме андый? Юк, юк, ялкау түгел, мин андый теге катлаулы. Ул ашарга пешерүне мин хатын-кыз эше дип саныйм. Тукта, ну шашлык пешерү бит инде хатын-кыз эше түгел. Шашлык пешерү, минем фикерем, катгый. Бары тик ир-ат эше генә. Менә минем әйтәм ич, иң Маринадлау бәлкем хатын-кыз эшедер шул шашлыкны, ләкин кыздыру ир-атныкы инде. Минем Нәрсә дисәң дә. Иң яратып шул пешерә торган әйберем, әйтәм ич, чәй, заварка. А, пакетиклы. Пакетиклы. Ансы да пакетиклы әле, теге чәйнеккә түгел. Куркам, күбрәк китер дип. Ярар. Ла, ярар, булды менә ике э, игезәк икәнен дә аңладык. Ничә яшьтән бирле көрәшәсез абыең белән? Абый буламы сиңа? Бер туган Абый була, ул миннән ярты сәгать иртәрәк туган. Абый була. Шуңа чәчләре агарган инде аның. Ул электән ул сарырак булган инде ул. Так. Э, мин үземне белмим, Сез аның белән бергә көрәшеп үстегез. Әй, бергә көрәшеп үстек, элегрәк. Сезгә тренировка әйбәт булган инде бу. Ул электән үк әйбәтрәк көрәште, ничектер. Э, без аның белән гел бергә эләгәйек. Сабан туйларда иде. Ә, братка каршы братмы? Әйе, братка каршы брат. Син алып атадыр инде ул. Алып ата иде ул әйе сразу. Э, мин теге элек бәк ничектер ачылып китә алмадым дип әйтим инде, мәҗбүри рәвештә генә аңа ияреп. Аннан соң, аннан соң, аннан соң, аннан соң ничек булды? Аннан соң ничек көрәшеп киттең соң? Шушы студент вакытта э, Әүха дигезендә Казан э, музыка көллиятендә. Әйе, 9 сыйныфтан соң? Юк, 11-не. Ә, 11-не бит тәмамлагач. Син киттең Казан музыка колледжына Әүха дигезендәге укырга. Көллият дип әйтәбез татарча. Әйе, көллият. Шуның күршесендә э, спортзал бар иде, Динамо. Әйе, беләм, беләм, беләм мин, беләм. Ул якларны беләм инде. Мин яшәдем Ленинский садикта. Менә шунда кереп китеп, ничектер минем менә ул вакытта чын күңелдән спортка мәхәббәт уянды. Һәм йөри башладым мин шунда. Анда да көрәш буенча түгәрәк бар иде. Әйе, көрәш буенча, көрәш буенча түгәрәк бар иде. Э, ул атнага өч тапкыр. Тизрәк, тизрәк торырга кирәк безгә. Чөнки эшлисе эш әле монда күп. Шулай иттереп, инде аннан соң син бер көннәрдән бер көнне кайттың да абыеңны алып Юк, шушы гомергә хәле ул, ул спорттан туктаганнан соң дагын шушы гомергә хәле без аның белән көрәшкән булмады. Ага. Э, ул иртәрәк туктап калды. Мин көрәшкә чыга башлаганнан соң. Без аның белән Ә, нинди көрәшкән. иң иң ярар э, көрәшләр Сабантуйда аларның артистлар э, Сабантуйларда җырлап акча эшли, көрәшчеләр көрәшеп бүләкләр отып акча эшли дисәк тә була. Нинди иң зур бүләк отканың булды синең менә? Хәзер автомобильләр бирә башладылар. Бигрәк азындыралар миңа калса. Автомобильләр бирү ул, ягъни мәсәлән, безгә хәр бит хәзер бит элеккеге шикелле көрәш түгел, һәрбер веста бара көрәш. Ягъни мәсәлән, мин көрәшәм 60-65 килограммда. Автомобильне оту өчен минем үземнән булмый. Чәчәккә калды. Бусы чәчәккә калды. Әз генә, әз генә кисеп алсам була. Чәчәкне мин әле күз алдыма китерәм. Мин дә китерәм анда анда чәчәк. Так. Ну, нинди иң зур бүләк отканың булды? Булат хәтерләп тә бетермим. Телевизор. Телевизор, ансы телевизор, пылесос, микроволновый печь, алары инде. Димәк, син өйләнгәндә синең инде бирнәң бар иде. Квартираны теге Өйләнгәндә безгә бит бирнә белән килмиләр. Беләм инде, кызлар килә бит инде. Обставить итәргә дим бөтен нәрсә булды. Мин шаяртып әйтәм. Андый бүләкләр күп булды. Ну, тора бара аны өйдә тормый бит инде ул. Кайсын күчтәнәчкә алып барасың, кайсын бүләккә алып барасың, яшермисең. Алай теге сатып ятмадык, Юк, сатып синең менә синең карашың белән ничек менә хәзер автомобиль бирүләре? Я уңай карыйсыңмы син ул бергә, юкмы? Уңай карыйм, чөнки мин үзем көрәшкәнгә генә түгел, иң авыр спорт төре дип мин көрәшен саныйм. Мин беләм, мин аны сизәм дә, тоям да. Ярар, без хәзер э, мин сөйләшә сөйләшә бутый башлыйм. Әлбәттә, әлбәттә, бутый гына башлау түгел әле монда, беләсең, монда э, кирәк синең җырчы булып китүеңә. Ни өчен син менә каян килде синең башыңа, гадәттә бит инде музыкаль көллияткә баралар, гомумән 9 сыйныфтан соң. Ә син 11 тәмамлаганнан соң киткәнсең җырларга дип, җырчы булырга дип. Ничек өйдән җибәрделәр әле сине авылдан? Улым, аны хәзер әйтәләр бит. Эй, җырчы профессиясендә булдым инде дип. Минем әйткән сүзем бар инде. Авыл баласыннан или җырчы чыга, или көрәшче чыга, я көтүче. Өч әйбернең берсе. Шуңа күрә җырчы булам дигән, ул җырчы булу дигән хыял гына инде ул. Ага, хыял иде. Хыял иде. Но Укыгансың бит син, син аны укып бетердеңме соң? Укып бетердем, бетердем. Юк, кумадылар мине, укып Дүрт бетердем. ел? 4 ел укып бетердем. Мин 3-4 елын әле, әй, 3 елын автомат рәвештә биреп бардым зачетларны. Әйбәт укыдым янда үзе. Димәк, синең тавышыңда, моңыңда бар. Анда бит инде э, былай гына урамнан кердең дә укыдың түгел. Әйе, ул вакытларда, ул вакытларда түгел, хәзер көллиятләрдә инде ул теге анда коммерческий дигән әйберләр булмагандыр дип уйлыйм инде. Юк, юк. Анда чынлап торып белем бирәләр. Мин аны беләм нәрсә икәнен. Үзем укыган кеше булганга күрә әйтәм. Так. Салабыз без хәзер балык. Әйдә. Әз генә. Балыкны балык бик күп булмады. Безнең моны хәтта әле тагын бераз бәләкәйләтсәк тә була. Дыр кебек уйлыйм әле мин. Юк, балыкны бер рәт кенә күренер күренмәс кенә салабыз. Әйдә, сал. Син бу эшне син башкарасың, беләсең, мин түгел. Юк, калак белән салыйм аны, нишләтим мин аны? Хоть нәрсә белән сал шунда, миңа сал. Калак белән сал әйдә. Сал да җәеп чык. Моны бит икегә бүлергә кирәк. Икегә бүлергә кирәк. Шуны онытма син. Җитә. Кырый-кырыена гына. Менә бу якка, главный мин аның бу ягына күренә торган ягына күбрәк салам. Яхшы. Дуслар, бездә э, бүген супер э, шеф-повар Ленар Биктимиров. Бу Калдыр, калдыр икенче монысы инде. Юк, аның бит, аның бит беренче каты калын, икенче катын юк аның. Калдыр дим барыбер, җитмәскә мөмкин. Безнең түгәрәк зуррак чыкты кебек. Ага. Менә беләсеңме, хәтта бир әле, мин сиңа күрсәтәм. Ой, кырый кырыена кирәк күренеп торсын өчен. Уртасына не обязательно моны. Инде син аны әйтмәсәң дә буладыр инде. Кара әле, бөтен серне чишеп торасың син уртасында. Кырыенда күренеп торсын, моны әйтәм бит. Өт. Мин башка килгән инде, менә син тартып алдың бит колакны. Шулай дисеңме? Әйе, уйлаган идем мин аны шулай дип. Ай, җегет. Бу телгә оста икән син үзе, әйме? Ярар, э, укып бетердең шуннан. Укып бетердем, шуннан соң авылга кайтып киттем. Авылга кайтып киттем дәген. Музыка укытучысы булдыңмы? Юк, музыка укытучысы булмадым. Мине клубка урнаштырдылар, үзебезнең авыл клубына. Кайтка, кайтып диплом алганның икенче көнендә. Худрук иттереп. Худрук иттереп. Э, зав клуб иттереп. Юк, юк, зав клуб түгел вакытта. Зав клубның завы булып. Юк, ул вакытта Кем булып? Менә мин үземнең хәзер дә хәтерләмим монда кем булып урнашканны, укып кайткан бит инде. Но мин гел шушы эшләгән дәвердә авыл җирендә шул бит инде, я кычыткан чабасың, я чүп утыйсың бит инде. Шуннан соң әз генә Ә, авыл ти- Авыл авыл клубы. клубының Әйе. тирәсендә кычыткан чабучы Шул итте. территориядә, әйе. Ну, үзе теге мероприятиеләрдә катнашабыз инде. Аннан соң башыма сукты инде минем бәтәш мәйтәм, туктале, нишләп 4 ел буе мин чалгы тотырга, чүп утырга укымадым бит инде. Ну? Аннан соң чыгып киттем мин клубтан үз э, Теләгең белән. үз теләгем белән. Кая чыгып киттең? Чыгып киттем, башка нәрсәләр килгәндер. Аннан соң ул вакытларда тамада булып йөрим уже туйларга. Ага. Һәм үземнең бизнесны башлап җибәрдем. Менә. Шулай итеп. Хәзерге вакытта син, димәк, бизнесмен, көрәшче, көрәшәсеңме соң әле син? Көрәшәм, хәзер дә көрәшәм. Бизнесмен, көрәшче, алып баручы, җырчы. Җырчы ук дип әйтмәс идем, ләкин э, менә Җырчылыкка укыгансың. Әйе, җырчылыкка укыдым, но шул өлкәдә үз өстендә эшләргә дигән теләгем бар хәзер. Җырлар яздыра башладың. Җырлар алып, әйе, җырлар эшләп. Нинди җырың чыкты синең, ярар, иң беренче булып? Менә үзеңнеке, официальный кешенеке түгел. Үземнеке Альфред абый Якшимбетов э, э, язган җыр Бердәм булыйк дигән җыр. Иң беренче җырым ул минем сатып алган. Бердәм булыйк. Ә нәрсә турында җырлап? Ул кушымтасын җырлап күрсәтә Сәламәтлек турында, әйе. Әйдә җырлап күрсәт, бердәм булыйк. Ничек ничек яңгырый аның кушымтасы? Сау сәламәт булыйк, һәрчак бәхет булсын гомерле, сөю хисе дөрләп янсын гомерләрдә бәхетле. Сау сәламәт булыйк, һәрчак бәхет булсын гомерле, сөю хисе дөрләп янсын гомерләрдә бәхетле. Бу бердәмлек турында, дуслык турында дип аңлыйм инде. Аннан соң икенче артыннан ук шулай ук икенче җыр яңадан чыкты. Ансы салмак, ничектер моңлырак э, җыр дип әйтимме, үзебезнең райондашыбыз Эльмира апа Гимаева э, шигыренә шулай ук Альфред абый Якшимбетов иҗат кылган җырларның берсе. Э, Ансы нәрсә? Ансы инде мәхәббәт турында, сагыну турында, ничектер. Менә бу җырлар чыкканчы син өйләнгән идеңме инде? Җырлар чыкканчы өйләнгән идем. Өйләнгән. Ну, җырлап йөри идем инде ул вакытта да. Хатының исеме? Хат тормыш иптәшемнең исеме Илүзә. Ул да җырлыймы? Ул җырлый, ул әле хәтта миннән матуррак та җырлый, ояла. Менә бит. Яңа дуэт барлыкка килгән бит дуслар безнең эстрадабызда. Ул ул курка инде, ул да җырлый башласа миңа урын калмас сәхнәдә. Ай, ай, ай. Шулай итеп, сине алга чыгара инде алайса. Әй, миңа юл куя ул, ирек бирә. Бәлки, бәлки булып та чыгар әле Алла бирсә дуэтта. Белеп булмый. Кем белә бит. Ярар, ә, без синлә хәзер дегене алабыз да, пешеп чыкты бугай инде миңа калса. Салабыз да, аннан соң авокадо бөтенесен тезеп чыгарып, монда бөтенесен эшләтергә. Кара әле. Мин сиңа бер әйбер әйтмәкче идем. Синең тагын бер эшең бар бит әле. Син күрдеңме менә бу әйберне? Менә бу. Бу безнең сметан. Бу безнең сметан түгел, аның исеме кибетләрдә сатыла ул творожный сыр дип атала. Эремчекле сыр инде. Эремчекле сыр, ну эремчекле сыр, сыр, эремчек. Аны укроп белән менә турыйсың да хәзер, бутап әзерләп куйсаң да була. Чөнки аның хәзер менә дөге, аннан соң авокадо, аннан соң шул әйберне салырга кирәк булачак безгә. Сөйләштек? Булды, сөйләштек. Әйдә бу әйберне хәзер без башта беренче дөгене хәзер бушатабыз да сиңа салабыз монда, яме? Сөйләштек? Сөйләштек. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген Ленур көрәшә ул. Кемгә каршы хәтерлисеңме? Ландышка каршы. Ландышка каршы көрәшә. Менә шундый э, торт ясыйбыз без. Э, суши торт дип атала. Әйдә, барысын да хәзер төзеп чыгасы гына калды бит инде, шулай бит? Бөтен нәрсә әзер, әйе. Сиңа нәрсә кирәк? Безгә хәзер кирәк дөге. Дөгене тутырабыз. Тутырабыз. Әйдә, әйдә, мин. Син тагын бер кашык ал янына. Мин тутыра торам да, сала торам. Мин теге әйләндереп. Ә син, ә син Моны хәзер әйбәтләп теге утрамбовка ясыйлар димме? Трамбовать итәсе. Доңгычлар диләрме әле сездә ничек әйтәләр? Доңгычларга кирәк. Я кырыена кыелса ансы куркыныч. Ансы авыл җирендә мәчеләргә була торган инде аның кыйга төшкәннәре. Монда мәчеләр юк. Шуңа күрә кызык ярар, дия ярар. Син өйләнгәнгә күпме инде? Өйләнгәнгә Кайвакыт буташып та китәм инде мин 3 ел. 3 ел. Неужели хатынга бер тапкыр теге булышкан юк инде кухняда? Хатынга юк, юк, хатын минем бик уңган хатын э, миңа андый нәрсәне. Юк, минеке дә уңган ансы. Уңмаган димәс идем. Минеке уңган, шуңа мине якында китә. Булат әз булды әле бу. Э, э, әз генә, әз генә доңгычларга кирәк, әз генә, әз генә. Ул я алай итеп менә шулай менә, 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 менә. Ябыша бит. Ябыша, ябыша. Түгәрәк формасы, яме? Түгәрәк формасы кирәк, ага. Аның главный иң мөһиме бу ягы түгәрәк булсын. Безнең дөге беләсеңме, ничектер ябыша торганрак булган. Егетләр пешергән дөгегә охшап калган. Бу син пешергән дөгегә охшап калган. Менә шуңа әйтәм бит, мин таралып торырга тиеш булган ул дөге. Хатынның исеме ничек? Илүзә. Илүзә. Өйрәт инде бераз, өйрәт. Иреңне, ә? Аны Булат, мин аны әйтмәдем генә инде, тагы белгән идем мин аны. Аны пешеп чыкканнан соң салкын су белән нитәсе булгандыр. Бер чайкатып аласы булган. Менә, менә бит. Бер-берсенә Белгән ябышмас буласың өчен. син, беләсең син җегет, Аслында шул- белмәмешкә сабышасың. Киноларда карап кына, киноларда. Кинода. Шулайдыр, кинодыр. Иң мөһиме менә шушы- Менә бу кырый калган, менә бу кырый. Шушы фольганы ачып җибәргәч, ишелмәсен ул. Менә боларны җәйсәң, әйбәтләп. Уйлавымча бу җитәме? Җитә, җитә. Әз кап, май кап дигәннәр. Бал кап май дигәннәр мәле татар халкында. Әз булсын, бәрәкәтле Күп булсын. беләсең син. Менә, минем уйлавымча нормальный булды кебек. Әйбәт, монда да шул кырыенда әз генә күренеп тора. Ә инде әз генә кырыенда күреп тора моның. Моның дөгесе башка. Ә тукта бу мәчегә дигәнен дә салыйм әле. Со. Мяу. Кем монда мәче? Так. Менә хәзер салабыз. Менә бу авокадо дигән әйбер. Авокадо Сен истә дигән. калдыра алмадың инде. Ә, авокадо. Калсын шунда, куй, мәчеләргә. Бер бер калак белән бу калак да бетеп китте бит әле. Калак та бетте менә. Калак та бетеп китте. Аның зурлары да бар бит әле. Ябышкан, дөге ябышкан калак белән салып булмас инде. Әйдә, тизрәк кыланырга кирәк, вакытыбыз. Әйләндереп кенә җибәрәбез мәллә? Шикле, ә? Әйләндереп кенә. Йо, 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 анда сыр да бар бит. Без әле сыр да уып куйдык, дуслар, дөресрәк кыргычтан чыгардык. Так. Ул шуңа озак була инде ул, культурный булып кыланган. Авыл җирендә уза кул белән генә аласыз да инде болай. Авыл җирендә болай эшләп ятмыйлар, авыл җирендә бутыйлар, авыл җирендә бөтенләй мондый салат ясамыйлар. Анымы? Ну күрсәләр ясыйлар инде менә. Миңа әйтәчәкләр инде ясап күрсәтәләр дип. Бу бик, белмим, романтик, романтик кич ясаганда, романтик кичке аш ясаганда гына эшләргә мөмкиннәр. Менә 8 мартлар узып китте бит, 4 февральләр узды, 25 февраль, 8 март. Син берәр романтик ясадыңмы хатыныңа 8 мартта? Неужели хоть күкәй тәбәсе булса да кыздырып бирмәдең инде, ә? Хатын, менә сиңа бүләк, миннән күкәй тәбәсе дип. Юк, андый бүләкләр ясамам, теге алдалап тормыйм, шундый-шундый әйбер пешердем дип. Заказ гына ясадым ди. Заказ гына. Ха, кибеттә бит бөтен әйбер бар. Кирәк икән роллы бар, кирәк икән Сездә о Сабада да бармы? Бар. Анда да китереп бирәләрме? Ул Китереп бирәләр. Доставка бар хәтта ки безнең Менә бу суши тортларга заказ бирәсең, китереп бирәләр. Роллар да бар, әйе, суши бездә хәтта ки кафелар да бар шундый. Ничего себе дерсең. Монда Мәшегә дигән алар. Мәшегә дигән дә кала әле монда. Барыбыз ашыйсы бит инде. Барыбыз ашыйсы. Так, әйдә, тиз хәзер. Алдагы катлам ул була менә бу эремчекле сырлы масса дип әйтә алабыз без аны. Менә аны авыррак булачак. Ул бүтән кирәк буламы безгә салып бетерәсе була? Юк, салып бетер әйдә. Ул бик тәмле нәрсә. Менә әкрен. Менә төшми әле ул хәзер. Төшми, аны бик әкрен эшләргә кирәк, җайлап. Менә аның бу ни Булат. Шул Ходай биргән ярый бер колак бар. Әйдә, шул колак белән кыргала да. Менә болай җәяргә кирәк аны. Юк. Менә күрәсеңме? Менә шулай. Ярар, ярдәм итәм инде, яме. Ачуланмагыз. Юк. Бу җегет күренеп тора кухняга. Ашарга гына керә торган җегет. Мин монда шундый пешерә, су эчәргә. Пешерә белә торган кешеләр дә килә әле. Килмәс монда. Монда беләсең ничек ясыйлар? Шалтыр пылтыр. Алар өйрәнеп килгән булган. Килгән юк, табигате белән шулай әзерләргә яратучы җегетләр бар. Ну, бик сирәк. Бик сирәктер инде. Бик сирәк. Әйдә әле. Ну, безнеке теге рәсемдә эшә калынмады, Ландыш, ачуланмассың. Угу. Безнең дефицит булды бөтен әйбердә. Җитмәде бераз. Җитмәде кебек, әйме? Җитмәде, ну су салып. Ну бар. Ни? Су салып, булатып алсак кына күп әйтеп. Юк, Бездә җитмәгән әйбергә су салалар. Бетерәсең син дирсең. Так. Ярар, монысын болай ашап бетерербез. Так, нәрсә калды аннан соң? Безнең хәзер балык. Тагын, тагын, тагын бер, тагын бер катлам балык. Тагын бер катлам балык. Өстендә Колак, Булат, колаклар бетте безнең. Менә бит нормаль чәнечкесе бар. Главный чәчәк таралмасын. Ә, чәчәк ясадыңмы инде син? Кырый кырыйна куямы, кырый кырыйна куя. Куям, куям. Чәчәк не ясадым. Әйдә, җәя башла. Ага. Сиңа тагын ярдәм итимме инде алайса? Абый иттереп. Evet. Була бит бу. Була, була. Менә моны шуңа күрә миңа эрерәк иткән идем, кыйна тезеп кенә чыгарга дип, теге кирпеч куйган шикелле. Ә, шулаймыни, кул белән? Әйе. Алай озак була бит ул. Алай тезә башласаң, без монда 3 сәгать син белән тезеп утырачакбыз моны. Так. Була бу. Бездә эшләгәндә җырлый-җырлый эшлиләр иде. Юкмы? Аннан соң эшнең нитә тәме бетә. Син хәзер вакытта авылда яшисең. Авылда яшим, әйе. Әти-әни белән яшим. Шәһәр тормышы кызыктырмыймы? Юк, кызыктырмый. Шәһәр түбән. Шәһәргә килгәләп торам мин. Күреп торам шәһәрне. Беләм мин сезнең шәһәрегезне дигән. Әйе, шәһәрегез үзегезгә булсын. Ну, шәһәрдә дә рәхәт, матур. Ну, авылда үскәч, ничектер авылдан китәсе килми. Булды, диярлек безнең эш. Э, соңгы штрих, ул да булса. Я, Ходам, сыр. Ярый, Аллага шөкер, сыр күп әле безнең. Сыр җитәрлек. Сыр җитәрлек. Булат, монысын үзең саласыңмы? Әй, менә шулай дип, җыеп кенә чыгам. Бу, э, дуслар, пармезан. Э, пармезан беләсеңме син пармезан ашаганы бармы? Пармезан. Юк. Сырның э, каты сортлары. Махсус шулай әзерлиләр, махсус рецепт буенча. Бик кыйбатлы сыр. Әзрәк Белеп аша. Без тыгызларга да онтып барабыз теге. Таптарга да. Ә таптасаң, аннан соң әз генә, әз генә. Әз генә, чөнки мин мин моның кульминацион өлешен көтәм инде, ишелеп китмәсен дип. Юк, ачкач ишелмәс микән дип. Ачкач, барысы яхшы булачак. Булды. Алла бирсә. Э, әйдә, бизәвен без аны соңрак калдырабыз. Безнең бизисе калды инде монда бик аз, э, дөресрәге. Менә шул теге роза синең. Бер роза чәчәге. Роза чәчәгеңне утыртырга да һәм укроп өстенә куйдык. Шул, бетте китте мәсәлән. Менә безнең шундый Бу әйдә дуңгыч э, утыра торсын, утыра торсын, ул менә ябыша тора шулай дип, яме. Без сиңа рубрика әзерләп куйдык. Сиңа хәзер ул рубриканы мин тәкъдим итәчәкмен. Я, Ленур, без сиңа рубрика әзерләп куйдык. Син әйттең музыкаль белем алдың дип. Әйе. Мин шулай ук музыкаль белем алдым. Заманында. Ничә ел укып бетергәнгә, мин укып бетергәнгә бик күптән инде. 17 ел бар укып бетергәнгә. Кая 17 генә? 18. Син кайчан укып бетердең? Мин 2009-да укып бетердем. Ой, син укып бетергәнгә 11. Димәк, синең хәтерең әле свежийрак. Шулай бит? Тикшереп карыйбыз инде. Тикшереп карыйбыз. Э, нинди музыкаль инструментта уйнадың дисең син? Фортепиано. Бераз беләсең инде, баскалый беләсең. Баскалый беләм. Баянда гармунда инде бераз гына. Гармунда шул үзебез өчен. Аккордлар, арпеджиолар беләсең инде барысын да. Гаммалар та да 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 та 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 та. Андый ул тирәнгә үк кереп китеп булмый. Та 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 та. Юкмы ни? Расходящий, входящий, вниз. Аларны аларны чамалыйм инде, но укып бетергәнгә чынлап торып та 9 ел. Ну карыйбыз хәзер. Сольфеджио дәресе дип атала бүгенге рубрика. Мин сиңа э, төрле, э, ну, көйне, пьесаны, сезнең бар име шундый нәрсә? Сезгә бирелгән, без теге баянда уйнагач, безгә бирәләр и пьеса. Пьесаны күчереп алырга кирәк иде. Бөтен нотасын нотага, бөтен знакларын знакка. Беләсең, менә шундый 3-4 битле пьесаны без башта үзебезгә күчереп, ул вакытта мин укыганда хәтта ксерокс та юк иде, беләсеңме? Без укып бетергәч кенә ксерокс чыкты. За Разы дип әйтәсе килде, конечно. Но менә шулай. Бик күп ноталар кул белән язарга туры килде. Шуңа күрә анда бар тыныш билгеләре дип әйтәбез. Мәсәлән, син бит инде э, диктант язганда өтерләр куясың, шулай бит, э, өндәү билгеләре куясың. Монда да төрле музыкада әлбәттә, әйе. Карап торышка 5 сызык, э, нота. Нот ни нәрсә дип атала? Менә бу 5 сызык башта. Бу 5 линия нәрсә дип атала? Сен сорыйм әле, 1, 2, 3, 4, 5, 5 сызык, 1, 2, 3, 4, 5. Нотный э, стан. Стан, стан. Нотный станок дип әйтмәкче булып тора. Станок икенче авылча була. Стан, авылча була, монысы нотный стан. Менә э, бу билгедә хәбиләнем. Нәрсә бу? Нәрсә дигән билге? Безнең дуслар да экранда күреп барачаклар. Бу нәрсә дигән билге? Моның нотасы, нотасы. Юк, нотасына игътибар итмә. Нотасы, нотасы фа дөрес Фа дип беләм мин моның нотасын. Э, до, ре, ми, фа. Фа, диез түгелме? Э, юк, бар диез, бар бемоль. Әйе. Ә менә бу билге нәрсә дип атала? Диез белән бемольне ул юкка чыгара. Ягъни синең тональность, мәсәлән, э, сен, мәсәлән, синең тональностың монда э, фа диезлы тональность ди. Әйе. Әйтик анда ля мажор булсын инде, яисә соль мажор булсын. Ну, ә моның алдында мондый знак булганда бу бекар дип атала. Әйе. Бекар, э, ягъни буны моны уйнаганда, син инструмент уйнаганда бу э, нотаны фа диез дип уйнамыйсың, а фа чиста фа булып уйныйсың. Аңлашылдымы? Менә бу нинди размер? Әйдә бу размер булсын. О, боларны валлахи беренче тапкыр күрәм. Дүрт, өч. Э, әйе. Дүрт, өч. Три четверти. Три четверти. Три четверти. Нинди э, пьесаларда куллана? Э, марш. Юк. Ай. Э, вальс түгелме? Вальс, вальс. Молодец, вальсларда куллана. Менә үземә үзем шаккатып торам әле мин. Ярый, син сук Три четверти. Три четверти. Четыре четверти, две четверти булганда ул стандарт алмаштыра, шулай бит? Менә бу өч нотаның бергә килүе нәрсә дип атала? Пабам! Аккорд. Аккорд, молодец, Аккорд дөрес дип булды. атала. Менә бу нинди знак? Бу уйнаганда, пьесаны уйнаганда ярдәм итә сиңа. Ничек уйнарга кирәк бу урында? Әсәрне. П хәрефе, П. Бора түгел, П. Бөтен терминнар анда Ничек дип атала? музыкада алар итальянча. О, хәзер әйтәм, ул тыныч, менә әйтеп Тыныч, торам, тыныч, әйе, тыныч кына әйе. уйнарга кирәк. Менә моның бар теге исеме- инструментның Әйе. исемендә ул аның, теге Әйе. инструментның. Пиано. Молодец. Пиано дип- Пиано, ягъни тыныч уйнарга кирәк. Шулай бит? Әйе. Ә монысы? Менә монысы катлаулы. Монда Юк инде. Әз генә берәр Менә бит берәр инде Ф подсказка хәрефе гына бит, бирүче. Ф. Әйе, Ф, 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 Өчәү. 3 Ф. Бер Ф гына булса, форте булыр иде. Форте пиано, ну, инструмент пианиноның бит икенче исеме форте пиано, ягъни каты һәм тыныч. Тегесе пиано тыныч иде, ә форте өчәү килгәч, просто форте түгел, ә фортиссимо. Фортиссимо юк. Монысын Максимально, максималь рәвештә каты дигән уйнарга кирәк. Әйе, монысы- Инструментта теге баянда булса инде мехын катырак тартырга, фортепианда булса та-да-да-там каты итеп басырга кирәк, аңлашылдымы? Мин Менә андый бу урында, дәрескә әгәр барып өч җитмәгәнмен хәреф инде. белгән икән, фортиссимо. Бу нәрсәне аңлата? Менә бу ноталарда шундый ниләр була. Әйе, нота Нокталар. өстендә нокта булса күргәнем бар, бу дәресне үттем мин Моны ничек үзе. уйнарга кирәк? Хәтта әйт син ничек исемен ярар әйтмә. Ничек уйнарга кирәк бу урында? Бар легато, ягъни кушып уйнарга кирәк. Һәм бар Сузып. Юк. Легато сузып бит инде. Сузып легато бер-берсенә- сузып тегесе- Легато өзеп- бер-берсенә кушып. Мәсәлән, до ре ми фа. Монысын соль. пауза белән өзеп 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 мәллә. өзеп уя, монысын өзеп Әйе. өзеп уйнарга кирәк. Аның исеме стаккато дип атала. Стаккато. Менә исеме син әйткәч искә төшә ул. До, Һа. тик, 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 да шулай. А легато булса до, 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 а стаккато тик, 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 тик. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Менә яхшы Менә музыка тагы чыга икән. Зәрәгә генә бер музыкачысына бер укымаганмын. салтылчы дәресе үтеп китәбез. Әйе, хәзер. Менә монысы. Өстендә шундый знак. Андый бер кнопка. Нокта. Менә шул син әйткән легато түгелме? Юк. Юк, юк, юк. Бу тоже таныш инде күргәнем бар минем моны. Ато дип бетә. Фер ферм ферма түгел. Юк, юк, ферма. Ферма Ферма тодыр инде. ферма туман. Әйтеп бетердең бит инде. Әйтеп бетергәч инде. То дип бетә, ферма дип башлана. Әйе. Фермата нәрсә дигән аңлата? Аның бит әле асылы да бар. Ферма дип башлангач, иң беренче авыл искә төшә. Бездә бүген чын авыл җегете дуслар менә кунакта, беләсеңме? Ферма- Бу нәрсә авылда. Шуңа бу шәһәрдә яшәмәячәк бу җегет беркайчан да. Авылныкы. Молодец. Фермата, мәсәлән, син башкаручы икән, бу урында син пауза бирергә тиеш. Ягъни бу нота, мәсәлән, фа нотасын сузып торырга тиешсең. Монда инде син күпме үзең ничек тоясың, шулай сузасың. Аңлашылдымы? Бу русчасы на усмотрение исполнителя. Оркестрларга Ә, юк, кагыла. оркестрларда да монда оркестрда ул дирижерга күбрәк. Чөнки дирижер пауза тотып тора, яисә сузып тора берен теге болай шуны теге тө, ми хәрефен теге сузасың, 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 теге карыйсың да. Син аны мөмкинсең 1 минут сузарга, мөмкинсең 30, мөмкинсең 15 секунд, мөмкинсең 5 секунд. Фермато знагы. Үзең баянда уйнаганда, яисә фортепианода уйнаганда, шулай ук син бу нотаны сузып тора аласың. Әгәр дә андый знак булса. Аңлашылды, киттек. Булат әйдә алга. катлауларны бирдең Менә син. монысы җиңел. Менә шунда хайваннарны күрсәткән булсаң Аяк аерырга. хайваннар. Ага. Менә Монысы алар- үгез, монысы сыер да. Әйе. Монысы сарык, Мын ферма да. А, фермата да. Бу, нәрсә дип атала? Монда кечкенә генә пың нотка. Ничек уйныйлар? Пың иттереп уйныйлар аны менә. Хәзер Ф хәрефенә башлана. Фр. Фарш. Менә фаршка охшаган инде. Фарш. Фаршлак менә дип атала. хәзер әйтсәң исемә төшми инде. Фаршлак. Фаршлак? Фаршлак. Менә пырт, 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 пырт. Менә нота алдыннан теге пырт, пырт иттереп уйныйлар. Пырт, Юк. пырт. Монысы? Я бу дәресләрдә булмаганмындыр инде мин бөтенләй. Син йөрдеңме дәресләргә? Ә, йөрдем, йөрдем мин үзе. Йөрдем, бар укып чыккан бит инде аны. Ну, Йөрдем, йөрдем. бу күбрәк дуслар, беләсең, бу билгеләр. Юк, бу җырчыларга да кагыла. Юк, керде безгә солфеджио, но Менә монда ничек, менә менә җырларда була гел шулай. Мәсәлән, 4 такт, 8 тактлы әсәр ди, 4 тактында куялар менә шулай иттереп. Яисә икенчесендә кушымтада куялар гадәттә шулай иттереп. Кушымтада як ягыннан куялар. Димәк, нишләргә кирәк моны? Кушымтаны Кушымтаны ничә куплетка куймыйлар, гадәттә кушымтага куялар моны. Кушымтаны нишлиләр? Ике тапкыр уйныйлар. уйныйлар яисә җырлыйлар. Ике тапкыр уйныйлар. Реприза дип атала. Кабатлыйлар дигән. Кабатлау. Монда диезлар да Булар диезлар, дөрес киттек. диезлар да Диезлар. Ну, диезлар. диезларны беләсең, молодец. О, главный О, диезларны беләм. диезларны белдең син. Әйбәт. Юк, тагын бар. Менә бу нинди нота? Тоже- Исеме фа, фаның ничәнчесе? Озынлыгы кирәк нотаның озынлыгы. Длительность ноты. Моны русча өйрәткәннәр. Фаны Юк, юк. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Әгәр дә берәү генә булса восьмушка, аннан соң менә болай булса. 16, 32, 32. 64, 64 100. Юк, монысы кермәде. 128. Ой, монда юк ниләр белән. 120 без бездә болай уйнамадык. Әй, безгә Бездә кермәде без бу. э, максимум уйнадык 64-леләр белән генә. Монысы Ана, Иң, иң беренче дәресе әйләнә сольфеджиода. Нотаның озынлыгы монысы Ботаксыз булгач ул безнең авылча бу ботаксыз Әйе, була иде бу. ботаксыз. Сольфеджио дәресе тимер чыкта. Дуслар, менә бу ботаклы нота. Ботаклы, юк, ботаклы бу иң катлаулы түгел, Ботагының иң бер ботагы бар, ике ботагы булса ул 16-й, бер генә ботак булса восьмушка. Бу целый, бөтен, ботаксыз, Ботак, бөтен. әйе. Бу бездә Менә, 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 бер ботаклысы. Менә Ничек? бер ботак, монысы чын нота моның. Бер- Нинди? бер- Знагы. Знакмы? Четвертной, восьмой, шестнадцатый. Әйттем бит әле генә. Юк, иң бәләкәй бусы. Юк. Сигезле бу. Восьмушка. Восьмушка. Бу нинди знак? Ой, юк, булары сразу әйтәм. Монысы беләсең, бу знак бит не? Тегесе диез булды, монысы нәрсә инде? Бемоль. Молодец, ну э, син. Биттеме? Син онты. Юк, тагын берәү калды. Ярый, икәү калды. Гадәттә ахырдан куялар моны. Ой, юк, бусын белмим. Вообще кермәде бу дәрестә көтүдә мин. А, монысы миңа, монысы миңа да, монысы да миңа кермәде, монысына туктап тормыйм, монысына тукталыйк әле. Не? Монысын да точно көтүдәйм. Менә бу иң ахырдан. Бөтен әсәр уйналып беткәч, та да да па та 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 Табам! Ахырдан нәрсә була инде? Кульминация. Юк, кульминация бетте инде, бетте. Кульминация Беттеме? бетте. Бетте. Әсәр бетте менә, беткәч куялар шул әсәр өстенә. Зур әсәрнең өстенә. Бетте. Бетте менә. Керес. Кайтыгыз. Почти, әйе, кайтыгыз, Кайтыгыз бетте. дигән сүз бөтен оркестрларга. Мгм, Әйе, кайтыгыз. Булды. Давай, до свидания. Сау бул. Юк, Тәмам. мин бит оркестрда уйнамадым, Булат, белмим. Булды. Белмим, Ә, юк, чынлап әйтәм. юк, Юк, оркестрда ул бөтен нәрсә. Җырларда да куялар аны. Җырларда? Әсәрләрдә куялар. Юк, мин үзем Бу җырда. кода дигәнне аңлата. Кода. Бетте. Кода. Беренче Конец, ишетәм. тәмам дигән. Ә. Сүз аны кода. Юк, инде. җырларда мин моны карап тормыйм, тоже музыка беткәч туктыйм. Ә, Аккомпаниатор уйнап бетерсә, Әйе. аранжировка бетсә, мин шунда Всё, туктыйм ди. Туктарга кирәк. Ярар, кызык бит. Аллага шөкер. Ә, менә Бу бит, этапны да баш үттек. миләре Бар әзрәк белдем бит инде. Белдең, белдең, әзрәк белдең. Э, Тик мәңгә генә штан туздырып йөрмә. Белдем мин синең сольфеджиодан нинди билге алганыңны. Ныклы дүртле иде. Шуны. Әйе. Ну, авылдан булгач инде. А, Павлашка ясадылар Павлашка инде. ясадылар, әйе. Ярар. Я, дуслар, шулай иттереп, менә шундый миңа калса бик яхшы суши торты килеп чыкты. Кара, мин мин чын дөресен әйткәндә көтмәгән идем моның хәтле булыр дип. Мин нишләптер әле бераз шигем дә бар. Э, син теге беренче тапкыр күренеп тора синең кискәндә дә, эшләгәндә дә, ничек акрын эшләгәндә дә синең кухняга әйтәм бит, ашарга гына керүең. Менә Но, өйрәнә башлыйм хәзер. ләкин, ләкин, кара, мин әйтәм моның роз чәчәгенә бәйләнеп тормыйм, яме? Роз Асын- чәчәгенә мин бәйләнмим, ансы инде асын без юк аны, дип аны санайм, аерым иә. осталык кирәк, әйе. Әйе. Ә болай карап торганда менә бөтен карап торышка нишләп килеп чыккан бу? Мин сине хәтта мин сине хәтта җиңүче дип игълан итә алам. Башта дегустация ясыйм, яме? Мин белән ничек ашарсың моны? Кай җиреннән Телеңне йота күрмә. Кайсы кайсы җиреннән ашыйларсың моны? Так, бисмилла. Ашарлыкмы Булат? Авокадоң пешеп чыкмаган. Авокадо кискәндә үк каты юл нишләптер? Шаяртам бу шундый була дияр. Һа. Ландыш рәхмәт. Моны үзе уйлап чыгарды микән Ландыш? Э, Интернеттан тапты микән? Бик катлаулы ризык булды бу минем өчен. Тәмле килеп чыккан. Бу чын мәгънәсендә бик тәмле, бик туклыклы һәм эксклюзивный шундый ризык. Рәхмәт. Ленур, молодец. Уйладым, уйладым да шундый теге гадилегең өчен, авыл тормышын кызык итеп сөйләгәнең өчен, тырышканың өчен мин сиңа бу табаны бирергә булдым. Рәхмәт, Булат. Нормально, әйбәт килеп чык. Мин, конечно, әгәр менә шушында син булышмаган булсаң, килеп тә чыкмаган булыр идем. Бер нәрсә дә яшермим, кухняга кергәнем дә юк, әйбер дә пешергәнем юк. Булыштык инде бераз. Әйе, булышканың өчен. Ә шушындый үз гомеремдә менә үз гомеремдә шундый беренче шундый рецепт күргәнем өчен, шундый тырышып ул безгә ландыш җибәргән өчен мин бу табаны ландышка бирәсе килә. Шунда. Үзенә бүләк итәсе килә. Э, Буда Рәхмәт. буда синең эшең, мин бернәрсә әйтә алмыйм. Яңадан тагын шундый үзенең рецептлары белән куындырып торсын. Җибәреп торсын безгә. Җибәреп торсын. И алга таба аңа уңышлар. Ландыш, әлбәттә, алайса безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасын инде сиңа бүләк итә безнең бүгенге җиңүчебез, синең көндәшең, менә гадел көрәш күрсәтүче Ленур Бектимиров. Рәхмәт, Ландыш, рецебың өчен. Бу таба сиңа диде. Бу, бу таба сиңа көрәш бик күңелле булды. Ә, хатының Илүзәгә кибеттән барып сатып алып кайтыйм дияме бүген? Әйе, әйе. Сөйләштекме? Адресларын мин сиңа тагын бер кат әйтәм. Сөйләштек. Ә, Ленур, бик зур рәхмәт сиңа. Әле без теге сөйләшкәндә ачыкладык, син әле маллар да асрамакчы буласың икән, әйме анда? Фермерлык белән шөгыльләнмәксез икәнсез, абыегыз белән, әти-әниләрегез белән. Әле җирләр алгансыз икән. Менә мондый җегетләр булганда, миңа калса, авыл әле яшәр. Сиңа уңышлар теләп калам. Гаилә бәхете телим, яме. Әлбәттә инде күңелең җырлый икән, э, җырлыйсың икән, сәләтең бар икән, җырла. Сәхнә ул бик иркен, бик киң, эстрадада, сәнгать тә шуңа күрә рәхәтләнеп җырла, җырларга да курыкма, көрәшергә дә курыкма, уңышлар сиңа теләп калам. Сөйләштек? Сәламнәрең булса әйтә аласың, әти-әниң, абыең анда, хатын, балаң, кемнәр, рәхим ит. Инде барлык караучыларга, тамашачыларга, э, юк вакытыгызны әрәм итеп карап утырган кешеләргә бик зур рәхмәт, игътибарыгыз өчен. Әти-әниләргә, туганнарга, дусларга күп сәлам. Әйе, тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде тәмле көрәшне атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз!